Идел буенда халыклар туплашкан, Урал, Сибир, Алтай яклары, ул бөтенсе Рәсәй бит. Анда бит тарих ул борынгырак әле славянга караганда да, урыска караганда да. Аны ул тарихны кая куясың. Менә ул уртак тарих булмыйча, аны бүгенге көндә милли сәясәтне ничек кырып буласың? Ул бит бөтен халыкны берләштерергә тиеш. Менә иң төп максат. Шуңа ул тарихтан читтә була алмый. Милли сәясәт дигәндә. Инде татар тарихына кайтсак, без әйтергә кирәк, без күп эшләдек монда. Безнең инде менә 7 томлык татар тарихы чыгып бара, 5 томы чыкты, тагын икесе бу елны киләсе елга чыгачак. Шул ук вакытта безнең эшләнмәгән эш, бик зур эшләнмәгән эш, ул төбәкләр тарихы. Төбәкләр дигәндә инде бу шәһәрләр генә түгел, Татарстан гына түгел, бөтен төбәкләр, бөтен авыллар кая татар яши. Шуны без күтәрмичә, минемчә, без тулаем әле безнең тарих бар дип әйтә алмыйбыз.